Біреулер вақытқа противогаз кие, икенче мәйданда әлемтәне тикшерү буенча ярышлар бара. Татарстанның 8 филиалыннан келген энергетиклар үз осталыкларын тикшерә. Чираттагы җитди ярышларны Зәй җирлегендә үткәрергә булганнар. Бүгенге көндә гражданнар оборонасы буенча өйрәнүләрнең әһәмияте зур ди җитәкчеләр. В связи с тем, что объекты Татэнерго являются потенциально опасными объектами и социально значимыми, это и электростанции, это и тепловые сети, поддержание сил и средств гражданской обороны на должном уровне готовности – это наша одна из основных задач. Ярышлар 3 мәйданчыкта бара, командалар химик зарарланудан саклану костюмын кию буенча ярыша. Зыян күрүче хезмәттәшенә беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча да осталыкларын күрсәтәләр. Так, руку. Прикладываем холод. Аккуратно. Станцияләрнең кайбер цехларында тиз янып китүчән матдәләр белән эшләргә туры килә. Шунлыктан алар янгын куркынычы зур булган предприятиеләр булып санала. Настроение хорошее, погода приветствует это. Состав команды у нас в основном цеха СУТП, АПТАИС, ОИКТ, разные люди. В основном дневной персонал, не оперативный, не вакцинный. Так что участие в соревнованиях готовы. Планируем занять призовые места. Татарстан энергетиклары арасында уза торган ярышлар 2 елга бер тапкыр оештырыла. Соңгысы Казан шәһәрендә үткән. Зәйгрес командасы 3нче урынга ия булалар. Бу юлы да сынатмау исәпләре. Бүгенге бәйгедә инде мин 5нче тапкыр катнашам. Бу ярышлар бер тапкыр 2 елга була. Аллага шөкер, бу юлы әйбәтләп әзерләндек. Үзебезнең станциянең нинде була инде урынында. Хәзерге безнең тормышыбызда иң кирәклеләрнең берсе дип уйлыйм инде. Һәр елны бу противогазларны киеп, нитү, һәр вакытта әзер булу халык өчен иң кирәклеләрнең берсе дип уйлыйм. Мондый ярышлар исә көтелмәгән очракларда хезмәткәрләрнең ни дәрәҗәдә әзер булуларын ачыклый. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.